Xayrli ertä, эфирдә Татарстан яңалыклары, студияда Ания Гыйбадуллина, безнең бүгенге чыгарылышта. Социаль контракт буенча эшләүчеләргә яңа мөмкинлекләр. Хәрәм кибетләре кемгә файда китерә? Саба районындагы тәҗрибә уңай нәтиҗәләр бирә. Бай иҗат мирасы калды. Татар җәмәгатьчелеге күренекле рәссам Зөфәр Гыймаевны соңгы юлга озатты. Татарстанда Республика арбитраж судына гаризалар бирү саны арткан. 2021 елда гына да 32 меңнән артык гариза кергән. Ведомствода ел нәтиҗәләренә йомгак ясалды. Нигездә гражданнарның белгенлеккә чыгуы турындагы эшләр каралган. Татарстан президенты мондый утырышлар уздыруга аерым игътибар бирергә өндәде. Эшләрне җентекләп өйрәнергә кирәк. Хөкемдарлар киеренке эшләгән, алар ай саен 124 эш буенча тикшерүләр үткәргән. Рөстәм Миннеханов Камал театрының архитектура концепциясын эшләү буенча конкурс финалистларының проектларын карады. Катнашучыларның идеяләре турында конкурсның эксперт советы рәисе, Татарстан президенты ярдәмчесе Наталья Фишман-Бекмамбетова сөйләде. 8 команда 4 ай дәвамында театр бинасының яңа күренешен эшләде. Интерьер, фасад дизайны уйланган, шәһәр ландшафты да исәпкә алынган. Иң яхшы проект авторларының исемнәре бүген билгеле була. Республика районнарында еллык хисап утырышлары дәвам итә. Мөслим районы советы сессиясендә Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Балалар сәнгать мәктәбе капиталь ремонттан соң ачылды. Кыллык һәм халык уен кораллары белән җиһазландырылган вокал, театр сәнгате бүлекләре эшли. Мөслимнең сәләтле балалары тагында яхшырак итеп үзләренең талантларын күрсәтергә әзер. Фәрит Мөхәммәтшинны балалар сәнгать мәктәбе генә түгел, Агромастер җитештерү компаниясенең масштабы да гаҗәпләндерде. Элеккеге авыл хуҗалыгы техникасы мәйданнарында чәчү комплекслары, культиваторлар, тәгәрмәчле тракторлар җитештерү буенча заманча завод эшли. Европадагы конкурентлардан калышмас өчен яңа җиһазлар, роботлаштырылган эретеп ябыштыру комплектларын кулланалар. Продукцияны республикадан читтә дә, якын чит илләрдә дә саталар. Узган ел район өчен Мөслимнең 300 еллыгын һәм бөтен Россия авыл сабан туен үткәрү истәлекле булды. Сабан туенда төрле төбәкләрдән 35 меңнән артык кунак кабул иткәннәр. Эш йомгаклары, киләчәккә планнар турында сессиядә фикер алыштылар. Сәнәгать һәм агросәнәгать муниципалитет икътисадының нигезен тәшкил итә. Авыл хуҗалыгында җитештерү буенча район республика рейтингында 14-нче урында. Мөслимләр, вы для нас образец, вы для нас пример. Утырышта иң яхшы агросәнәгать һәм социаль өлкә хезмәтчәннәренә югары исемнәр, тармак бүләкләре тапшырылды. Дмитрий Второв, Мөршидә Җиһан, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары, Мөслим районы. Татарстан яшәү сыйфаты дәрәҗәсе буенча лидерлар эшлегендә. Рейтинг хөкүмәт йортында игълан ителде. Шунда ук яңа программада тәкъдим ителде. Ул хәерчелек чигендә булган кешеләр санын киметергә ярдәм итә. Социаль контракт буенча эшләүчеләрнең дә мөмкинлекләре арта. Тулырак мәгълүмат киләсе репортажда. Алена Машкованың 3 баласы бар. Аны бистәдә балалар үзәге булма проблемасы борчый. Сабыйлар белән үсеш тәрбия юнәлешләрендә бер кайда да шөгыльләнеп булмый. Ата-аналарга педагог психологлардан ярдәм алу мөмкинлеге дә юк. Шуңа күрә Алена барысында үз кулына алырга, моның өчен психологик ярдәм кабинеты ачырга булган. Ярдәм сорап социаль яклау бүлегенә мөрәҗәгать иткән. Барысы да шактый җиңел булды. Аңлаешлы иде. Бик аз документлар җыйдым. Бары тик бизнес планны тәфсилләп аңлатырга гына кирәк булды. Бизнесны рәсмиләштергәндә үз мәшгульләр һәм шәхси эшмәкәрләр 150 мең сум күләмендә финанс ярдәме ала. Аның нечкәлекләрен социаль яклау бүлегендә гариза биргәндә аңлаталар. Моның өчен теркәлү урыны буенча бүлеккә мөрәҗәгать итәргә, үзең белән паспорт, керемнәр турында язмача белешмә кирәк. Гаризаларны кабул итеп документларны тикшергәннән соң без һәр кайсы белән индивидуаль эш башлыйбыз. Барлык тиешле органнарга ведомство ара запрослар ясыйбыз. Түләүләргә гаризаны дистанцион рәвештә дәүләт хезмәтләре аша да рәсмиләштерергә була. Быелдан пенсия фонды аерым социаль ярдәм чараларын шул исәптән йөклелек, бала туу һәм карау буенча ел ярымга кадәр түләүләр хезмәтләрен күрсәтә. При рождении первого ребенка семья может получить 524 500 рублей.
Birinchi bala тугач гаилә 524 сум алырга мөмкин. Икенче бала туса, ана капиталы суммасы тагын 168 600 сумга арта. Әлеге түләү пенсия фонды тарафыннан бирелә һәм билгеләнү гариза бирүченең шәхси катнашыннан башка, ягъни электрон гариза аша башкарыла. Яшәү минимумыннан түбәнрәк керемле гаиләләр шулай ук газ җиһазлары сатып алуда һәм аны урнаштыруда финанс ярдәме сорап мөрәҗәгать итә ала. 60 мең сумнан алып 80 мең сумга кадәр түләнә. Аларны 2021 елның 21 апреленнән соң табигый газга тоташтыру турында килешүләр төзегән гражданнар алырга мөмкин. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Ойрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Шығарылышына қойғылы хәбәр белән дәвам итәбез. Татар җәмәгатьчелеге күренекле рәссам Зөфәр Гыймаевны соңгы юлга озатты. Аңа 71 яшь иде. Хушлашу мәрәсеме Казан Нур мәчетендә узды. Татарстанның халык, Россиянең атказанган рәссамы, Бакый Урманчы һәм Габдулла Тукай премияләре лауреаты Зөфәр Гыймаев гомере буе халкыбызның талантлы шәхесләренең портретларын иҗат итте. Һәр шәхеснең эчке халәтен ачып бирә алырдай картиналар язды. Ул искиткеч талантлы, кешеләрне хөрмәт итә торган, артистларны хөрмәт итә иде ул. Шулкадәр ягымлы, җылы җанлы, җылы күңелле, акыллы, тыйнак. Мин мондый кешене әле очратканым юк. Ул, беләсезме, кояш кебек иде. Аңа карап, аны тыңлавы үзе бер рәхәтлек бирә иде күңелгә. Татарстан җитәкчелеге Россиянең атказанган рәссамы Зөфәр Гыймаевның вафатына бәйле кайгы уртаклашу белдерде. Кайгынамәне Рөстәм Миннеханов, Минтимер Шәймиев, Фәрит Мөхәммәтшин, Алексей Песошин, Әсхат Сәфаров, Васил Шәһразиев, Ирада Юпова, Илсур Метшин, Альберт Шаһабиев имзалады. Зөфәр Гыймаев хезмәт сөючән кешеләргә карата игелекле мөнәсәбәттә үз эшенә шиксез бирелгән булуы белән аерылып тора иде. Халык рәссамы талантлы кеше турындагы якты истәлек безнең йөрәкләрдә мәңгегә сакланыр диелгән кайгынамәдә. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Казанда хоккей буенча Олимпия чемпионнары физик мөмкинлекләре чикләнгән балалар белән уйнады. Инвалид коляскаларындагы балалар кичергән хис-тойгылар турында киләсе язмада. Bu bağlar için hokkey oynaudan da artıqraq buldu. Üç kişilerine ışandılar, gözlerine yılmayı nuru çıktı. Когда хоккей не играл, эмоции... Наверное, интересно, да? И что-то необычное. Да. Profesyonel hokkeyçiler bilen birge oynau bağlarga zor bəxet idi. Olimpiya çempionların bir körü üzügünə də nitrabit. Хорошо для детей. Bağlarga üsüş için bir kere uçraşı bu. İde oturganşı, aralaşalar, dostlaşalar, mında kişiler köp. Tataristan başkalasında koleskalardagi invalid bağlar için dulqınlandırgıç mında uçraşular tradisiyaya kirdi. Всегда любим приходить. Күнегүләрне калдырып булса да, балалар белән очрашуга яратып киләбез. Бүген дә теләүчеләр күп иде. Уен һәр бала күңелендә зур хатирәләр калдырды. Адаптив спортны үстерү үзәге базасында Казанда хоккей буенча балалар командасы оештырылды. Түбән Камада да команда туплау күздә тотыла. Монда очрашулар осталарны да, балаларны да берләштерә. Фәнис Мөхәммәтов, Вадим Струменский, Никита Гарахинцев, Татарстан яңалыклары. Дәүләт Думасы депутатлары алкоголь бәяләрен маркировкалау ярдәмендә контрольдә тотырга тәкъдим кертте. Хәзер яңа закон проекты әзерләнә. Мондый алым халыкны ялган алкоголь кулланудан сакларга тиеш дип саный закон чыгаручылар. Ислам кануннары нигезендә яшәүче татар авылларында эш ничек тора? Саба районының кайбер авылларында берничә ел инде алкоголь белән тәмәкене читтәрәк урнашкан махсус кибетләрдә генә саталар. Эксперимент үзен аклыймы? Бу хакта киләсе репортажда. Yazlı Ortaş avылында яшәүчеләр кырмыскалар кебек гел хәрәкәттә. Иракларның хәмер белән мавырга вакытлары юк. Иртүк торып кайсы кая авылда яки район үзәгенә, хәтта Казанга кадәр эшкә чыгып китә. Эш җиңел түгел, авыр 2 торакта эшлим. Җиңел түгел, акчаны төләй инде, зарап булмай 30 мең акча алып барабыз инде, айга инде. Ой, анса акча төләй бит. Менә мин өйдә бүген көндә бер сыер, бер бузавым бар инде. Үз хуҗалыкларында мал, кышкырт асрап көн күрүчеләр дә байтак. Кул эшенә махир кешеләрнең абруе бирәк тә зур. Ясави Якупов, Балтастасы, Казандагы эшен, фатирын калдырып, авылга яшәргә кайткан. Орага кибет юк, рәхәт. Бите ушаудан
Bala işini itiren şey oynadı. İyi mi lan bizim pensiyadayım da, pensiya yaşında. Yani pensiyadakiler şu yine. Ona başı dersiler, yalar kişi bilen şey. Hadi Allah'tı. O kadar bütün oldular şu. Allah kişi bilen kadar. İnşallah kalbik şunun güzeli var, neyi var. Kişiye yumuşak bir betu var. Elbet yukarıdan sen şarpada basa sıra kırasın. Kuşu bilen kuşu. Elbet şunu zamanı şunu. Хәзер Ясави Якупов пенсияда, яраткан шөгыле өчен вакыты күп. Кулы эш белгән кешегә акча эшләү, матди хәлне яхшырту мөмкинлеге дә чыгып тора. Оста күршесе белән йорт сала. Тирә-яктагы 3 авыл, Яззы Арташ, 2 Басу Арташы һәм Зур Арташ өчен бер генә алкоголь белән тәмәке кибете бар. Бу экспериментны 2017 елда башлап җибәргәннәр. Ул үзен аклаган. Находятся, отдали. Кибет барлык бюджет учреждениеләреннән, мәчетләрдән, клублардан, балалар бакчаларыннан еракта урнашкан. Билгеле бер ара бар һәм ул көндез генә ачыла. 18 яшьтән өлкәнрәкләргә генә әйберләр сатыла. Монда бары тик алкоголь һәм тәмәке продукциясе генә бирелә. Бу кибет Зур Арташ янында урнашкан. Ислам дине кануннарына туры китереп, кибеткә хәрам исемен такканнар. Исламда тыелган хәрам әйберләр сатылганга биргә керүчеләр кат-кат уйлансыннар дип. Хәзер бирегә аяк атлаучыларның анда санда гына булуы да сөендерә. Бу як авылларында көмешкә кудыру белән дә мавыкмыйлар, яхшысынмыйлар. Пататарска күршеләр нәрсә әйтер, халык нәрсә әйтер. Хәзер иң мөһиме яшьләр арасында хәмер куллануга тискәре мөнәсәбәт тәрбияләү. Эш, спорт белән мавыктыралар. Һәр авылда мәдәният йорты, спорт мәйданчыклары бар, секцияләр эшли. Кышын балалар укытучылар белән бергә ялгыз пенсионерларга булышалар, ишек алларындагы карны кырыйлар. Орташ авылларында уңайга үзгәрешләр күп. Ахыр чиктә яман гадәтләрне бетерүгә, яшел елан зәхмәтеннән бөтенләй котылуга өмет итәләр. Фәнис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Никита Грахенцев, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Берникадәр тәнәфестән соң дәвам итәрбез. Хәзер алдагы минутлардагы темалар турында. Габдулла Тукай әдәби музейында Габдулла Тукай мәҗмугай әсәре китабын тәкъдим итү кичәсе оештырылды. Борынгы Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына әзерлек бара. Иртәнге Нур радио тапшыруында нинди яңалыклар бар? Сугыш чоры барасы Фәрит Кәримов шушы көннәрдә 90 яшьлек юбилеен каршы алды. Габдулла Тукай мәҗмугай әсәре китабына шагыйрьнең халкына калдырырга теләгән әсәрләр генә тупланган. Тулырак хәбәрчебез Диния Нәҗметдинова язмасында. Габдулла Тукай әдәби музейында Габдулла Тукай мәҗмугай әсәре китабын тәкъдим итү кичәсе оештырылды. Шара халыкара туган тел көненә багышланды. Бу китапның тарихы 20 гасыр башына барып тоташа. Ул башта 1914 елда, 18 елда графикасында Казанда нәшр ителгән һәм 33 елда Токиода. Ә менә кириллицадагы басмасы беренче тапкыр бары тик 21 елның 2021 елның ахырында гына Татарстан китап нәшриятында нәшр ителде. Һәм бу китапның үзенчәлеге нәрсәдә дигәндә, биредә тамашачы Тукай үзе әйткәнчә, ул сайлап калдырган, халкына калдырырга теләгән шигырьләрне генә күрә ала. Алар безгә күбесе таныш әсәрләр. Чөнки инде Тукай әлбәттә белгән, кайсы шигырь халыкка, укучы күңеленә барып җитәсен һәм ул шуларны гына сайлаган. Ләкин биредә беренче басмалардан һәм безгә таныш булган вариантлардан аермалыклар да күп. Кайдадыр Габдулла Тукай аерым бер кушымчаларны, сүзләрне урыннарын гына алыштыра. Кайсы бер шигырьләрдә ул бөтенләй куплетларны сызып ата, яисә бөтенләй куплетларны урын-урыны белән үзгәртеп куя. Менә шундый бүгенге көндә безгә таныш булмаган вариантларын да укырга мөмкин була. Басма кереш мәкаләдән 1914 елгы китапның үзгәрешсез кириллицага күчерелгән вариантыннан аңлатмалар һәм искәрмәләр өлешеннән гыйбарәт. Кереш өлешендә Габдулла Тукайның китапны әзерләү тарихы, бу хакта чордашларының истәлекләре, 20 гасыр башы газетларында әлеге җыентык турындагы реклама текстлары, берничә төрле сыйфат белән әзерләнеп төрле бәядән сатылу тарихы, беренче иллюстрациялар, фотолар һәм башка хакында кызыклы мәгълүматлар тәкъдим ителде. Миңа шушы уникаль басманың мөхәррире булырга туры килде.
Мин бу эшне чын күңелдән башлаганда җаным тәне белән аңа алындым. Гүзәл төхфаты белән танышып, аның белән бергә эшне башлап җибәрдек. Әлбәттә, кыенлыклар күп булды. Чөнки Тукайның үзе төзеп калдырган бу басмадагы күп нәрсәләр, кайбер фикерләр, кайбер урыннар, хәзерге шигырьләрдә булган аермалыклар, үзенчәлекләр дә бик күп иде. Без бу хәлне, бу проблемадан Гүзәл белән бик тиз юлына чыктык. Аның гарәп телендә булган язмаларын кулыбызга алып, һәр туган сорауны карап, төшеп калган урынмы, яки кирмичә калганмы, шуларның барысын барлап, аның белән төзүче белән берлектә эшләдек. Нидә Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда герой шагыйрь Муса Җәлил һәм халкыбызның мәшһүр җырчысы Илһам Шакиров туган көннәренә багышланган чаралар дәвам итә. Тукай клубында татарның 2 бөек шәхесенә багышлап әдәби музыкаль кичә оештырылды. Кичер мине, илем, синең бөек. Бу экспромт кичә дип искәртә оештыручылар. Биргә килгән һәр кеше Муса Җәлилнең шигырьләр җыентыгыннан берәр өзек, яисә Илһам абый Шакиров мирас итеп калдырган мәңге онытылмас җырны башкара алды. Самими балалар шигыре дә, тиңдәшсез батырлык рухы белән сугарылганнары да яңгырады сәхнәдән. Бу 2 шәхесне без әлбәттә искалмыйча кала алмыйбыз. Ул безнең инде бурычыбыз да, ул безнең күңел таләбебез дә. Шуңа күрә аның инде бу көннәрдә кичә, бүген күп җирләрдә төрле форматта төрле кичәләр бара. Безнең кичәбез бүген шундый булыр. Кичәнең идея авторы Татарстанның халык артисты Гөлзада Сафиуллина. Шушы көннәрдә Җәлил һәйкәле янында еш булдым. Җәлил белән бергә гомере өзелгән 11 көрәшчегә дуга кылдым дип сүзен башлады Гөлзада ханым. Яшьләрнең Җәлилне оныта баруларына йөрәге әрни аның. Шуңа да бөтен республика, Россия төбәкләрендә әдәби музыкаль акциялар оештыруны максат иткән. Без бүген һәр инде тамчы, хотя бы бер тамчы күңелләргә, кешеләрнең йөрәкләренә без бар, без исән, безнең ватаныбыз бар, безнең телебез бар, милләтебез бар, динебез бар дип без нитергә тиеш. Бүген уран салырга кирәк, уран. Ойзилә Батырханова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Идел буе Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын бәйрәм итү алдыннан Татарстан радиосы җомга көнне иртәнге нур тапшыруларына кайбер яңалыклар кертте. Тапшыруларның эчтәлеген тагын да баетып җибәрде. Тулырак Фәнис Мөхәммәтов репортажында. Иртәнге нур программасы менә берничә дистә ел инде радио тыңлаучыларының атна буена көтеп алган иң яраткан тапшыруларның берсе. Аһәңле изге азан яңгыравы, дин әһелләренең чыгышлары, вәгазьләр, хәдисләр дин кардәшләребез күңеленә иман нурын иңдерә. Сезнең аша халкыбыз безнең вагазны меңләгән кеше тыңлый, әдәп, ахлак турында һәм шушы изге эшне тагын күп итеп дәвам итегез. Аллаһ Тәала шушы изге эшләрегезне кабул кылсын, әҗерен, бәхетен бирсен. Яшь мөхәррирләр тапшыруны тагын да эчтәлеклерәк, үтемлерәк итү, яңа буыннарны тәрбияләүдә ислам диненең әһәмиятен көчәйтүне күз уңында тота. Исламны рәсми рәвештә кабул итүнең 1100 еллыгы алдыннан республиканың мәчет мәхәллә, дини уку йортлары яңалыкларын чагылдырган яңа рубрика барлыкка килде. Иртәнге нур, ул исем үк әйтеп тора, нур, яктылык чәчә торган безнең программабыз. Әлбәттә, бу темадан читкә китә алмый, ул безнең турыдан туры программабызның төп бер асыл ташы булып бара, аның бер нигезе булып бара. Һәм кемнәр инде безнең тапшыруларны тыңлыйлар, алар иртәнге 6-дан, менә иртәнге 8-гә кадәр аның бара икәнлеген белә, 2 өлештән тора. Беренче өлешендә без тапшырулыбызда күбрәк хәбәрләргә басым ясыйбыз. Быел инде 1100 еллык уңаеннан безнең инде үткән чаралар, үтәчәк чаралар, алар билгеле һәм алар бик күп. Алар турында әлбәттә шушы яңалыкларда ул безнең дин ва мәгъишәт дигән рубрикада бара. Dini tərbiyə aşağı kişilərinin ruhi dünyasını bayıtı, көңіл сафлығына омтылу, тыңлаушылар белән эшкерсез аралашу, бәхәсле темаларда алтын урталыкны табу, әдәбият, сәнгать, яшьләр өчен тапшырулар аша тыңлаучыларга яхшы таныш булган, шулай ук Татарстан авазы интернет радиосы җитәкчесе Раил Садри һәр яңалыкка иҗады якын килә.
Biz әлеге тапшыруларны яңа форматта эшли башладык һәм иң беренче чиратта күңел чисталыгы, гомум кешелек кыйммәтләре турында сөйләүгә багышланган тапшырулар циклы әзерлибез. Бүгенге көндә мәсәлән узган тапшыруыбызда без рәхимлек, мәрхәмәтлелек, бүгенге замандагы шундый кирәкле сыйфатларга багышлап әзерләдек бер тапшыруыбызны. Киләсе тапшыруыбызда инде тагын да күбрәк һәм кешегә кызыклырак булган темаларны күтәрергә җыенабыз. Башкаларга үгет насихат, киңәш тәкъдим бирәм дисәң, тәрбияне үзеңнән башла. Иртәнге нур тапшыруын алып баручы егетләр дини һәм дөньяви белемнәрен даими камилләштереп торалар. Линар Хамматов дини әхлакый әдәбият календарьлар нәшер итүдә дә эшли. Безнең әдәбиятыбызда, безнең тарихи, фәнни мәгълүматларыбыз да, дини мәгълүматларыбыз да, әсәрләребез дә бөтенесе шушы гарәп графикына язылган. Безгә ул дин тарафыннан килде. Шушы 1100 еллык безгә аны бүләк итте. Һәм инде бүгенге көндә әлхәмдүлиллә без әкренәп аларны тәрҗемә кылабыз. Алар турында да сөйләшү. Дин тагын нәрсә бүләк итте. Әлбәттә, кеше белән кешенең мөгамәләсе нинди булырга тиеш. Менә без иртә белән уянабыз, гаилә белән күрешәбез. Эшкә барабыз, метро булсын, автобус булсын, яки шул ук пробкада утырганда кеше белән кеше бер-беребезгә күрәбез. Эшкә килгәч, коллегаларыбыз, җитәкчеләребез, укуда булса bir-birimiz bilan studentlarыбыз, укучыларыбыз, мөгаллимнәребез белән без гел ничектер аралашып торабыз. Менә безгә дин килү белән шушы законнар да килде. Дәүләт радиосы буларак безнең динне өйрәтергә бернинди хокукыбыз да, сертификатыбыз да юк. Шуңа күрә без менә бүгенге көндә гомум кешелек кыйммәтләре дип әйтәбез. Ул инде менә мәрхәмәтлелек, рәхимлелек, шәфкатьлелек һәм үзеңне яхшы гадәтләр белән байыту һәм начар гадәтләрне бетерү буенча шундый тапшырулар әзерләү бу безнең чыннан да яхшы юнәлеш дип уйлыйм. Һәм менә күңел чисталыгы дигән юнәлешне без бүгенге көндә үзебезгә маяк итеп aldık. Фәнис Мөхәммәтов, Ире Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Төнкәш авылыннан сугыш шәре баласы Фәрит Кәримов шушы көннәрдә үзенең 90 яшьлек юбилеен каршы алды. Бер гасыр диярлек гомер кичергән ветеран белән Алсу Сәмигуллин аралашып кайтты. Әнә шулай матур итеп каршылый 90 яшьлеген Фәрит ага. Хәзер тыныч, мул тормышта яшибез. Янәшәмдә ярдәм итәргә әзер булган якын кешеләрем. Бу мәгәен авыр елларга туры килгән бала чагым өчен бирелгән бәхеттер ди ветеран. Ул күп балалы гаиләдә туа. Сугышка кадәр башлангыч сыйныфта укырга өлгерә. Әтисе фронтка киткәндә гаиләдә иң кечкенә балага нибары 2 атна була. Башта кеттем, башка китеп андашын сыер китеп. Анам трактор прицепщик болып бардым. 48 жылдан 50 жылдан біріне kadar тракторда işledim. 50 жылдан февраль ayınlarına gittim. Ondan кайткач та Фәрит Кәримов туган колхозында хезмәт куя. Шәһәргә җибәрергә теләмиләр аны. Бригадир итеп билгелиләр. Пенсиягә кадәр әлеге вазифада эшли. Лаеклы ялда да тынычлык белми ул. Һәр вакыт эш белән мәшгуль. Ни кызганыч, тормыш иптәше 7 ел элек гүр иясе була. Бүгенгесе көндә кызы Розалия гаиләсе белән яши. Ире белән Себердән әтисе йортына күчеп кайта алар. Әтибиятлары бик җайлы, ул сабыр кеше, бик тыныч, бик күңелле кеше, ул ашыгыны да белми үзе. Безнең ул киңәшчебез, безнең ярдәмчебез ул. Безне генә түгел, өле аныкчыкларны да җәй буе караша безгә. Безгә җәй көне казлар үстереп бирә, бройлерлар үстереп бирә. Фәрит аганы юбилее белән район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Лилия Садыртдинова һәм Алших авыл җирлеге башлыгы Александр Андреев катнадылар. Бу көнне юбилярга Россия президентының котлау открыткасында тапшырдылар. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шушылар иде. Көн яңалыклары белән коллегаларыбыз әзерләгән Вести Татарстан чыгарылышлары аша танышып бара аласыз. Төштән соң фигуралы шоу ustaсы Камилә Вәлиева ирекле программада чыгыш ясый. Якташыбызга күп санлы җанатарлар исеменнән уңышлар телибез. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.